Хәерле иртә, Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар тапшыруын башлыйбыз. Студияда Ания Гыйбадуллина. Безнең бүгенге чыгарылышта. Язның бер көне елны туйдыра, Алабуга районы игенчеләре иртәләгән язгы кыр эшләрен махсус техника кулланып башкара. Кышкар нигә күләгәдә калган, милләтебезгә бик күп укымышлы кешеләр биргән уку йорты белән бәйле урыннан безнең репортаж. Биеп үткән ярты гасыр Казанда Дәүләт мәдәният институтының хореография сәнгате кафедрасы ачылуга 50 ел тулуын билгеләп үттеләр. Чираттагы машина махсус хәрби операция барган зонага китәчәк. Түбән Кама эшкуары солдатларга шундый бүләк ясый. Беренче тапкыр гына түгел. УАЗ автомобиле тулысынча диярлек яңартыла. Двигателен кузовын алыштыралар. Эш барышы белән безнең иҗат төркеме танышты. Мастер һәр детальны җентекләп тикшерә, төптән уйлап эшли. УАЗ автомобиле яңасыннан бер дә калышмый. Машина тулысынча диярлек яңартылган, төсендә үзгәрткәннәр. Машинаны рәткә китерүдә автосервисның барлык белгечләре үз көчләрен кертәләр, эштән соңда калалар. Мәҗбүри итеп түгел, үз теләкләре белән. Әлеге автомобиль хәрби зонага китәчәк. Түбән Кама эшкуары солдатларга шундый бүләк ясый. Без беренче тапкыр гына ярдәм итмибез. Гуманитар ярдәм, медикаментлар җибәрдек. Бу юлы автомобиль әзерләдек. Ярдәм итәр дип ышанабыз. Безнең солдатлар исән-сау гына кайтсыннар. Автомобильне хәрби зонага шушы атнада җибәрергә планлаштыралар. Буш түгел, салон эченә күчтәнешләр солдатларга көндәлек тормышта кирәк-яракларда салачаклар. Солдатларга теләге булган һәркем кулыннан килгәнчә ярдәм итә ала. Түбән Камада гуманитар ярдәм җыю буенча 13 пункт эшли. Волонтерлар актив рәвештә азык-төлек әйберләр алып киләләр. Хәйрия эшендә эшкуарлардан алып гади Түбән Камаларга кадәр катнаша. Гөлия Нигъматуллина, Рафаэль Рақипов, Татарстан яңалыклары өчен Түбән Камадан. Махсус хәрби операция зонасындагы егетләребезгә Татарстан умартачылары да ярдәм итәргә булган. Агробизнес кадрларын яңадан әзерләү институтында күптән түгел булган тармак конференциясында алар бал җыеп алга һәм тимер батальоннарына җибәргә килешкәннәр. Нәтиҗәдә Казанга алып килгән 300 килограмм татлы продуктны бик пөхтәләп юлга әзерләделәр. Чарада умартачылар һәм институт профессорлары, укытучылар да катнашты. Алар үзләре җибәргән балны кулланып, безнең хәрби хезмәткәрләр дәва алып кына калмаслар, үзләренең кеше ватаныннан сәлам алып сөйнәчәкләренә дә ышаналар. Балны институтның күптәнге дуслары һәм партнерлары республиканың десантчылар берлеге активистлары илтеп җиткерәчәк. Алабуга районында язгы кыр эшләре дәвам итә. Алдагы чәчү кампаниясенә әзерлек бара. Кырларда ашламалар сиптерүче яңа җайланмалар эшли. Тулырак алдагы язмада. Алабуга районында басуларны ашлама белән тукландыралар. Чәчүгә кырларны әзерләргә кирәк. Шуңа күрә эшкә беренче булып нәкъ менә Туман 2 чыга. Мондый техника түбән басымлы махсус шиннар ярдәмендә җиргә ябышмыйча кырга теләсә кайсы трактордан иртәрәк чыга ала. Начали подкормку многолетних трав. 2 көнлек күп юллык үләннәрне тукландыра башладык. Иртәгә тәмамлыйбыз. Аннары мөмкинлек булу белән уҗыннарны тукландыруга керешәбез. Алабуга районында туфрак ярлы ди аграрийлар. Ашламалардан башка яхшы уңыш үстереп булмый. Шуңа күрә кыр эшләре өчен 1000 тоннадан артык минераль ашлама тупланган. В этом складе 250 тонн словных удобрений. Бу складта 900 тонна селитра, 70 килограммны 1 гектарга җиткерәбез. Бер сатып алганы калды һәм бөтен план үтәләчәк. Язгы кыр эшләренә башка хуҗалыкларда керешкән. Биредә үзәннәр инде яшел. Игенчеләр уҗым культураларын тукландыра. Районның эш агрофирмасында 450 гектар күп еллык үләннәр һәм 400 гектар көзге арыш тукландырылды. В текущем году нам предстоит засеять. Урлык әзерләү буенча параллель эш алып барыла. Уҗым культуралары тормалана. Агымдагы елда 30 мең гектарга якын мәйданда чәчәргә кирәк булачак. Игенчеләр туфракны әзерли башлауга ашлама белән тукландыралар. Озакламый чәчү башланыр дип көтелә. Алия Галиуллина, Гөлназ Гайни, Айрат Шайгалләмов, Татарстан яңалыклары, Алабуга районы. Саба районында кышчылык тармагы елдан-ел үсеш кичерә. Район буенча исәпләгәндә бүгенге көндә 3 инкубатор, тавык, чебеш, каз, үрдәк белән шөгыльләнүче 2 ире фермер һәм кулланучылар җәмгыяте бар. Шушы көннәрдә район һәм республика тарихында күңелле яңалык булды. Бранко Рус җәмгыяте инкубаторында беренче күркә чебешләре чыкты. Бу хакта тулырак алдагы сюжетта.
Ата күркәләрнең авырлыгы 23-24 килограммга җитүче махсус токымлы күркә чибешләрен чыгаручы заманча инкубатор Россия күләмендә берничә генә. Шуның берсе Соба районында эшли башлады. Бу Словакия Республикасыннан кайтарылган махсус проект. 40 мең йомырка да февраль азагында Словакия Республикасыннан кайтарылган. Беренче 20 меңгә якын бәби инде чыккан. Монда инкубируциттер безнең также бар в ватной шкаф. Шуннан соң алар эшкин тордылар безнең ватной шкафта. Ватной шкафта чыккач, без аны сортировать итеп, менә бүген Аллах бирсә җибәрәбез. Инкубатор bir айга 112 мең чибеш чыгарырга сәләтле. Киләчәктә санын тагын да арттыру планы бар. Кайбер күкәйләр без аны сразу куймыйбыз, арасы бар 4-5 көн. Шунда торганда алар пока безнең холодильникта торалар, анда 15 градуста торалар. Йомыркалар кайтуга авыруларга каршы тикшерү уза. Эш барышында буш йомыркалар ачыклана. Табигать гаҗәеп. Чибешләр чыккач та 3 көн үзләренең ишендәге сары хисабына тукланып яши. Шушы 3 көн ишендә алар ире кышчылык фабрикаларына озатыла. Галимнәр тарафыннан күркә ите диетик һәм организм өчен иң файдалы дип исәпләнгән. Гөлназ Вахитова, Разил Нигъматов, Ләлә Зайнуллина, Татарстан яңалыклары, Соба районы. Арча районы Кышкар авылында Кышкар нуры конференциясы узды. Аның төп темасы Татарстанның иң борынгы мәчетләренең берсе базасында тарихны, традицияләрне торгызу һәм мәдрәсәнең эшен дәвам итү. Конференцияда безнең хәбәрчебез дә булып кайтты. 19 гасыр ахырында иң олы һәм популяр мәдрәсәсе бүгенге көндә тарихи объект. Киләчәктә Кышкар мәчетенә олы планнар. Кышкар мәдрәсәсе Казан губерниясының Кышкар авылында сәүдәгәр Баязит әл-Кышкари тарафыннан 18 гасыр башында оештырылган данлыклы уку йорты. Анда беренче татар газетасын оештыручы дин һәм җәмәгать эшлеклесе Гатаулла Баязитов, күренекле татар шагыйре Габделҗәббар Кандалый, татар мәгърифәтчесе, тәрҗемәче Таип Яхин, күренекле дин эшлеклесе Габдулла Тукайның укытучысы Монтайгала Тәхвәтуллин, Тукайның әтисе Мөхәммәд Гариф хәзрәт шулай ук Русиянең күп кенә төрки халык вәкилләре укый. 1918 елдан соң мәдрәсә ябыла. Җәмгыять нинди югары үсешләргә таба барса да, тормышта кешеләр ни нәзәр җитешмәгән вакытлары бар, эшкә чумган вакытлар бар. Шул вакытта җәмәгатьчелекнең дә, безнең шушы дәүләтебезнең дә һәм безнең галимнәребезнең дә үзебезнең үткәннәребезгә, бабаларыбызның үткән юлларына кайтулары бу сөендерә. Бу менә шушы элекке үткән тарих, мәчетләр тарихы, мәдрәсәләр тарихы, андагы укыту системасының никадәр дәрәҗәдә кыйммәтле булганнарын һәм ул кыйммәтле әйберләрнең әле күмелеп ятканнарын шушы бүгенге очрашуда бөтенсе ачык баян ителде. Арча районы Кышкар мәдрәсәсендә беренче тапкыр Кышкар нуры дип исемләнгән фестиваль үтте. Чараны татар ядкәрләре шәхси оешмасы Безнең мирас журналы Кышкар авылы мәдәният йорты оештырган иде. Мәдрәсәгә килгәч, бу кыска гына вакыт булса да, менә шунда кыска гына шур, менә бу башлангыч кирәк шәкәр мәдрәсә. Рекламы кешегә башлангыч менә сиңа үзеңә дәрсе дәвам итәргә, өйрәнергә, шуннан киреп киткәч рәхәт, китәсең, менә шуннан бик күп нәрсәне беләсең. Кышкар мәчетенә җитәкчеләр игътибар итсә, мәчет тагында күркәм булып эшләп китәр иде. Бу Татарстанда беренче һәм борынгы мәчетләрнең берсе дип санала. Бүгенге көндә районда 93 мәчет эшли. Мәчкәрә мәчетен салдыручы татар меценаты Габдулла Үтәмәшевнең оныгы Исмәгыйль Үтәмәшев нәкъ менә Кышкар мәдрәсәсенә җитәкчелек иткән. Дин эшлеклесе икәнен дә онытмыйча, мәчкәрәдәге кебек укуларны биредә дә үткәрү бик урынлы булыр иде. Искәндәр Гамалдинов, Владимир Юрков, Татарстан яулыклары. Алар белән республика горурлана. Аларның шәхси үрнәге башка хезмәттәшләрен яңа уңышларга рухландыра. Узган атнада Казан Кремлендә югары дәүләт һәм тармак бүләкләре тапшырылды. Бу һәм башка темалар турында парламент хәбәрләрендә алар белән Алия Галиуллина таныштыра. Парламентарийлар үзләренең сайлау округларында ныклап эшләде. План киңәшмәләрендә һәм тармак эшче төркемнәре утырышларында катнашты. Атна башында Казанга Россиянең куркынычсызлык советы рәисе урынбасары Дмитрий Медведев килде.
Узган атнада Казанда Хәрби сәнәгать комиссиясе рәисенең беренче урынбасары, Россия Иминлек советы рәисе урынбасары Дмитрий Медведев булды. Эш сәфәренең төп максаты Татарстанның оборона сәнәгать комплексы предприятиеләрендә булу. Ну и, конечно, добиваться повышения эффективности боеприпасов за счет применения и более современных технологий и новых разработок. Дмитрий Медведев Рөстәм Миниханов белән бергә Казан дары заводында булды. Киңәшмәдә сүз Россиянең кораллы көчләрен дары, сугыш кирәк-яраклары һәм башка заманча көрәш чаралары белән тәэмин итү турында барды. Җаваплы һәм тиңдәшсез чираттагы юбилейн легендар Валентина Липужина, югары һәм дәүләт советлары депутаты, Россия масштабындагы дәүләт эшлеклесе билгеләп үтте. Ул чыннан да үз гомерен Татарстан халкына хезмәт итүгә багышлады. Күпчелек татарстанлылар аны дәүләт советы секретаре булып эшләү буенча хәтерли, ә өлкәнрәкләре башкалабызның Бауман райкомы җитәкчесе дип белә. Республика тарихында Валентина Николаевна Липужина нинди булса, бүген дә ул сафта. Казан Кремлендә дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин Россия һәм Татарстанның дәүләт бүләкләрен тапшырды. Бүләкләнүчеләр арасында сәнәгать, социаль өлкәнең һәм мәдәниятның төрле тармак вәкилләре бар иде. Бу кешеләрнең уңышлары артында аларның фикердәшләре, командалары һәм коллективлары тора. Педагог һәм остаз елында республиканың ат казанган укытучысы, Башкаланың 60-нчы мәктәбенең башлангыч сыйныф укытучысы һәм укыту эшләре буенча директор урынбасары Лилия Абдуллина лайык булды. Мы воспитываем будущее нашей страны. Это дети. Мы воспитываем в них любовь к родине и любовь к своим предкам. Каждый ребенок должен знать историю своей страны и историю своей семьи. Бүләкләнүчеләр арасында начальниклар һәм җитәкчеләр генә түгел. Фәнни җитештерү берләшмәсенең инженер-конструкторы Тайгат Сабитов та бар. Шулай ук Әлки районы механизаторы Александр Иванов та 40 елдан артык инде эшли. Айрым игътибар табибларга. Республика балалар клиник хастаханәсенең баш табибы Ойрат Зияддинов фидакар хезмәте өчен медален алды. Иҗат зыялыларын да игътибарсыз калдырмадылар. Каждому поколению нужны люди, такие как вы, инициативные, небезразличные, профессионально подготовленные, каждый в своей сфере. Вы передовики, вы лидеры, вы ориентиры для многих жителей нашей республики профессиональному и ответственному отношению к решению задач на своей стезе. Республика алар белән горурлана, ә аларның шәхси үрнәге башка хезмәттәшләрен дә яңа уңышларга рухландыра. Узган атнаның парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде. Шығарылышыбызын дәвам иттерәбез. Милләтнең гореф-гадәтләрен, хылкын, хәтта яшәеш үзенчәлекләрен бию аша таныту зур талант, дип әйткән бер акыл иясе. Андый сәләтләр бездә дә бар һәм Татарстанда бию сәнгате үсештә дип горурланып әйтә алабыз. Нигезедән үк быел Казан дәүләт мәдәният институтының хореография сәнгате кафедрасы ачылуга 50 ел тулырак Айзилә Батырханова әзерләгән язмада. Казан дәүләт мәдәният институтының 1993 елгы чыгарылыш студентларын матур бәйрәм кабат очраштырды. Йөзләрдә елмаю, күңелләрдә шатлык. 88 ел без кердек бу институтка. 93 елда бетердек. Без беренче курс, безнең шул елны эшләделәр институт культуры искусств. Без беренче курс 5 ел укыган курс. Biz бәхетле бик көчле укытучыларда укыдык һәм бүген менә очраштык. 30 елдан соң без бик бәхетле, бик шатбыз. 1972 елда Казан мәдәният институты югары белемле биючеләрне әзерләүгә керешә. Бу чын тарихи вакыйга була. Хореография сәнгате кафедрасының башында РСФСРның һәм Татарстанның халык артисты балерина Нинель Юлтыеваның исеме алтын хәрефләр белән язылган. Нәкъ менә аның җиңел аягы белән мәдәният институты профессионал биючеләрне әзерли башлый. Безнең чыгарылыш студентларыбыз, чыгарылыш специалистларыбыз эшлиләр бүген бөтен Россия буенча һәм чит илдә дә эшлиләр. Алар җитеклеләр бию ансамбльләрен. Дөньяның кайсы читенә генә бармасыннар, Татарстан биючеләрен әллә кайдан танып калалар. Горурлыгыбыз, йөзек кашы булган Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле биючеләренең яртысыннан күбрәге мәдәният институтының хореография кафедрасы студентлары. Шәп кадрлар өчен рәхмәт сезгә дип баш иде. Үзе дә әлеге югары уку йортын тәмамлаган дәүләт җыр һәм бию ансамбленең сәнгать җитәкчесе Айрат Хаметов. Я здесь училась.
Я здесь работала. Мин бик бәхетле. Биредә укыдым һәм үзем укыттым да. Иң куандырганы шул, бию һөнәренә очраклы кешеләр килми. Кечкенәдән үк үз өстеңдә эшләү, хәрәкәтләнү, бию түгәрәкләренә йөрү алга таба яшьләрне төз гәүдәле биючеләр итә. Безнең югары уку йортында теоретик белемдә, практик белемдә, методик белемдә, иҗат та бергә кушыла. Юбилей концертында кутлаулар, теләк әйтүләр бик күп булды. Төрле елларда белем биргән укытучыларны да алкышлап искә алдылар. Милли хореография сәнгатенә зур өлеш керткән, уникаль китаплар бастырган Гай Хаджиевич Таһировны аерым бер җылылык белән искә алдылар. Гай Хаджиевич, искиткеч культуралы кеше иде. Аның белән аралашу бик әйбәт була иде. Миндә хәтта фотографияда сакланган без икәү, аның белән студентлар белән чырашабыз, шул аудиторияларның берсендә. Бүгенге көндә хореография сәнгате кафедрасы традицион укыту ысулларын һәм яңа белем бирү технологияларын берләштереп, Татарстаннан гына түгел, Россия төбәкләреннән, чит илләрдән дә студентларны кабул итә. Һәр педагог укыту процессын камилләштерүгә һәм кафедраны үстерүгә үз өлешен кертә. Айзилә Батырханова, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Буада Татар кызы 2023 бәйгесенең районы табузда. Туган телне, гырыф-гадәтләрне, милләт тарихын белү һәм башка бик күп төрле биремнәрдә 7 асыл кыз көч сынашты. Мәртәбәле жюри аларның әзерлекләрен ничек бәяләде? Мәдәни үсеш үзәгендә үткән чарадан хәбәрчебез видеоматериалы. Бик яратам бирге, милли кал факирге, актив тормыш минем өчен. Бар эшкәдә җитәк өчен. Татар кызы исеменә һәр кайсы лаек булырлык. Берсеннән берсе сылу кызлар сәламләү биремендә үзләре белән дә таныштырдылар, милли ашлар пешерә белү осталыкларын да күрсәттеләр. Иң тәмле конкурста сынатучылар булмады. Быел бәйгегә аш-суга кагылышлы яңа бирем дә өстәлгән. Татар халкының милли ризыгы токмаш кисү. Конкурсантлар бу эшне өйдә башкарып, төшерелгән видеоматериалны тәкъдим иттеләр. Кызларыбыз субханалла дип әйтәсе килә, бик тырышып кына токмаш кистеләр. Менә ул инде аларның тормышларында бик кирәкле шөгыль дип әйтер идем мин. Кызларның актерлык сәләте, сәхнәдә үзләрен тоту дәрәҗәсе, суга бару күренеше һәм иҗади номерда бәяләнсә, сорау-җавап биреме аларның никадәр зирәк булуларын күрсәтте. Шунысында билгеләп үтәргә кирәк, бәйге шартлары буенча конкурсантлар үз чыгышларында камил рәвештә татар телен, гырыф-гадәтләрне белүләрен дәлилләргә тиеш иде. Без менә жюри составындагы һәркем кызларның чыгышларын карап, сокланып утырдык, горурланып утырдык. Аннары быелгы ярыш нәрсәсе белән игътибарга лаеклы. Монда конкурсантлар композицион бөтенлек белән әзерләнеп килгәннәр. Татар кызы матурлык һәм сәләт кенә түгел, татар мәдәниятен һәм телен саклау бәйгесе. Җиде катнашучы арасыннан дәрәҗәле исемгә Буа ветеринария техникумы студенты Айгөл Садыкова лаек дип табылды. Бәйгенең зона этабында ул райондан яклаячак. 2023 елгы Татар кызы бәйгесендә мин җиңүче булдым. Дөрестән дә дулкынландым. Минем булышкан дусларыма, әти-әниемә, дәвәниемә, клуб мөдирләренә, җитәкчеләренә бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Алар булмаган булса, шушы тырышлыгымны күрсәтү бик кыен булган булыр үземә. Мин алар белән бергә шушы җиңүне уртаклашырга риза. Чарада катнашкан һәр кыз лаеклы үз исемен алды. Алар бу көнне алкышларга, чәчкәләргә, бүләкләргә күмелде. Алсу Сәмигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары. Чыгарылышыбызны актуаль әңгәмә сәхифәсе белән дәвам итәбез. Сүзне Гөлназ Ибраһимовага бирәм. Хәерле иртә, хөрмәтле телевизор караучылар. 19 апрельдә Салих Сәйдәшев исемендәге зур концертлар залында кызыклы бер вакыйга көтелә. Галиәскәр Камал исемендәге театрның оркестры чыгыш ясый. Гадәти генә чыгыш түгел, алар беренчеләр иде дип аталучы яңа программа премьерасы. Әлеге премьера турында сөйләшү өчен без студиябезгә Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры актеры, Татарстанның атказанган артисты Ирек Кашаповны чакырдык. Хәерле
Исәнлектә, Ирек. Исәнмесез. Олар беренчеләр иде дигән премьера һәм менә халыкта әлеге премьера турында тарихи вакыйга булачак дигән сүзләр йөри. Димәк, сез инде үзегез дә тарихи шәхес булып чыгасыз дип әйтсәк буладыр. Ирек, әлеге программада безне ниләр көтә һәм премьераны кую фикере кемнән башланды? Премьераны кую фикере безнең җитәкчеләр арасында инде бик күптән йөрде. Әйтик, безнең хәзерге вакытта оркестр белән берлектә эшләнгән театраль концерт. Үзебезнең җитәкчеләребез белән бергә, оркестр белән берлектә инде без бу идея турында күптән сөйләшә идек. Бу әйтик проектның җитәкчесе, ул сәхнәгә куючы Радик Бариев. Инде ул да инде бөтен архивларны тикшереп чыкты, үзенә кергән мәгълүматларны тапты. Шәхсән үзе безнең белән бүлеште дә. Бик кызыклы ачышлар булды безнең өчен, чөнки ул вакыйгалар үзегез дә беләсездер, бик таныш та булмаган. Алынрак әйтсәк, бу әсәр бара радиокомитетта. Татарстанда беренчеләрдән булып радиокомитетта оркестр булу, ул ниндидер яңалык була. Бу Татарстан радио турында. Татарстан радиосында. Шуңа күрә дә инде моны ишетеп, инде бу киң тарала бу хәбәр. Хәтта Мәскәүдә дә бер төркем журналистлар килеп кызыксыналар. Менә шул радиокомитетның җитәкчесе мин үзем булам. Җитәкче белән төрле әңгәмәләр үткәрәләр, кызыксыналар, чөнки аларның үзләренә бик кызык, ничек бу шулай барлыкка килгән. Ничек оркестр барлыкка килгән? Ничек оркестр барлыкка килгән. Бу хәзерге вакытта без бик тыгыз эшлибез. Оркестр белән дирижер Даниэль Соколов белгәнегезчә, ул инде безнең оркестрны бик туплады. Безнең инде яңа инструментлар да хәзер тагын барлыкка килде. Бик кызу эш бара. Без барыбыз тулайым бер гаилә булып эшлибез. Менә шунысы безне эшләп тотарына дип уйлыйм. Сезне рухландыра. Иреккә инде менә әйтеп киттегез, гасырларны, буыннарны тоташтыручы еллар һәм менә радиокомитет аның битендә барлыкка килгәненә дә бер гасырдан артык. Шушы премьерада аның тарихы күрсәтелә. Инде без беләбез, беренче спектакльләр алар төрле дәреслекләрдә, энциклопедияларда тупланган, алар архивта саклана. Һәм менә 19 апрельдә булачак премьерада аларның кайсылары яңгыраячак? Бәлки бераз онытыла барганнары да бардыр. Әйтик, менә оркестрга мөрәҗәгать иткәндә, алар инде менә шушы безнең театраль концертта Шүрәледән Тукай маршы, Наемщик, Эшче, Башмагым, Җирән Чечен, Кулгали, Муса Җәлил әсәрләрен яңартачаклар. Алар инде кайберләребезгә үзебезгә дә ишетелмәгән, каядыр ишеткән булсак та, әйтик, архивлардан үзебезнең запислар аша ишеткән булсак та, именно әйтик, менә оркестр аша тере тавыш белән яңгырау, аны ишетү ул башка бөтенләй икенче нәрсә. Инде үткәнне киләчәк белән тоташтыруны күрсәтү дип әйтсәк тә була. Шулай була, чөнки монда әле безнең бит әле яшьләребез дә бар. Аларга инде ул бигрәк тә яңалык. Элеккеге шундый данлыклы әсәрләрне бүген сәхнәдә кую әлбәттә ул бик күп җаваплылык сорый. Инде Ирек 19 апрельдә Салих Сәйдәшев исемендәге зур концертлар залында күрешербез. Сезне көтеп калабыз. Бу концерт чыннан да әйткәнегезчә әле ул премьерасы гына булачак. Әлегә кадәр аны куйганы юк. Репетициялар бик кызу бара. Иртәгезне безнең белән башлауыгыз өчен рәхмәт, Ирек. Уңышлар сезгә. Рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге яңалыклар чыгарылышы шушының белән тәмам. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам иттерә. Дин кардәшләребез игътибарына бүген Уразаның 13нче көне ифтар 18 сәгать 27 минутта. Без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән-имин булыгыз.